Devam итәбез. Һәм экраннар алдына Урта Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә гомер кичерүче гүзәл хатын-кыз Рузия Рөстәм кызы Күзяеваны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы онытылмаслык матур тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Фәрит, улы Ильяс, кайнанасы Наиля Фатиховна, кайнатасы Ирек Закидуллович, кайын сеңелесе Лилия кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Рузиян белән без бер авылдан булсак та, башлап нишләптер юлларыбыз тоташмый торды. Әллә инде аның шул кадәр матурлыгын күреп, мин үзем дә кыюлык җыя алмадыммы икән? Анысына бүген дә җавап эзли. Алтыным башлап мәктәптә бары яхшы билгеләргә генә укыды. Иң актив спортсменка, иҗат ягыннан да сынатмый торган бик матур кыз иде ул. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск дәүләт педагогия университетының спорт факультетына укырга керде. Аның белән тормышымны бәйләгән матур мизгелне бүген дә мин бары Аллага рәхмәт укып кына искә алам. Яратканым, әле ярый сине үз юлымда очраттым да гомерлеккә яр иттем. Синнән дә татлы теллерәк, йомшак күңеллерәк, минем өчен кадерлерәк бу дөньяда кеше юктыр. Көннәр узган саен мин сине тагы да ныграк яратам. Бәхетем булып туган улым өчен тик рәхмәт укыйм. Алда да бер-беребезне сөеп кенә яшәргә насыйплар кылсын. Яшьли сөйгән ярлар газиз була. Бер илаһка аны тиңлисең. Гаебен һәм кимчелекләрен дә, хәтта гынахын да күрмисең. Ул шул кадәр йөрәгеңә керә, тормыш мәгънәсенә әверелә. Ашкыныдан күңел сине биләп ялкын утларына күмелә. Ул сулаган һава һәр чак чиста, ул ашаган ризык иң татлы, ул барган юл иң турысы гына, ул төбәгән караш иң якты. Яшьли сөйгән ярлар ул бер генә, бар назыңны аңа бирәсең. Олы хөрмәт һәм ярату белән тигез, матур гомер итәсең. Кызыбыз сыман ук бик кадерле булган киленебез, Рузиябез. Гаиләбезгә килеп кергән көннән бирле без сине бик яратабыз. Балабызны бәхетле кылганың өчен бары рәхмәт укыйбыз. Рузиябезнең кулларыннан килмәгән бер эше дә юк. Ул бик тырыш, олыларны олылап, кешеләр белән дә уртак сүз табып яши ала. Ул эшендә дә хөрмәт ителгән хезмәттәш. Рузиябез, сиңа бары 30 яшь. Бу бит гомерләрнең иң дәртле, иң матур вакыты. Бүген юбилееңдә теләгебез бер, бәхетле булып, бер-берегезне яратып, Ильясыбызны татулыкта үстереп, алдыгызга куйган максатларыгызга ирешеп, хыялларыгызны ашырып яшәсәгез иде. Безгә дә ешрак кунакка кайтыгыз. Без бит сезне сагынып яшибез. Рузиябез алтын безнең. Бар эш хәленнән килә. Күзләреннән җылы нурлар бөтен җиргә сибелә. Олыны ихтирам итеп, хөрмәтләп яши белә. Кулларыннан ни тотынса бары шаның килә. Бәхетле без син булганга, һәр чак янәшәбездә. Тик уңышлар көтеп торсын сезне һәр эшегездә. Синдәй шибәр, гүзәлләрне очратып була сирәк. Бел кадерлем, син бит безгә бик кадерле, бик кирәк. Ни теләгән теләкләрең кабул булсыннар иде. Менә кызлар белән бергә туган көннәрең килде. Алып килсен бу бәйрәмең шатлыкларын тау булып, кесәләрең бушамасын ел буе торсын тулып. Кадерле Рузия Рөстәмовна, 30 яшьлек юбилеегызда 30 төрле бәхет төсенә күмелеп бәйрәм итәргә язсын. Алдагы җырмыңа ярдәм итсен.